Көзілі күңел күзгісі. Көзілі fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, gözge göz qarашып тапшыруында. Көңел, нинди матур сөз, нинди матур түшінше. Көңел сөзі білән иләр генә бәйләнмәгән. Мин уйлыймын, көңел сөзе ул жанның халәте генә түгел, жанның һава торышын билгели торгандыр. Көңел сүзен бик күп кенә шагыйрьләр шигырьләрдә куллана. Иҗатчылар, җырчылар җырларда яңгырата. Әдибәләр повестьларда, үзләренең бик күп әсәрләрендә кулланышта йөртә. Көңел сүзе белән исемнәр дә яңгырый. Әйтик, Башкортстаныбыз белән Татарстанга чиктәш аралыкта чакрымнар үтүгә безне бик матур радио дулкыннары сәламли. 92.6 мегагерц ешлыклары арасында Татарстанның Яршаллы шәһәреннән Күңел радиосы. Кунакларыбызда шуннан якынрак килегез. Без башлыйбыз туган тел дулкыннарында күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Мин аның авторы һәм алып баручысы Зифа Нагаева. Хәерле сәгатьтә дип эндәшәм сезгә һәм кунакларыма. Ничек кенә килеп җиттегез? Яхшы килеп җиттек. Сизелмәде. Безнең Башкортстаныбызда да бик популяр радиобыз байтак кына Башкортстан радиосы, Юлдаш каналы, Шәрык радиолары. Күңел сәламли, күңел белән хушлаша, бу якларга чакырым чыга. Мөгаен да сезнең дә машинада безнең радиобыз дулкыннары киләнә торган булгандыр да, сез дә тыңлый килгәнсездер дип ышанасы килә. Чөнки безнең радиобызда, радио дулкыннарыбызда Башкортстаныбызга килгән кунакларны ераклардан җырлары, моңнары белән, моңлы тавышлары белән сәламләүче радиолар булып торалар. Кызлар, иң мөһиме ни өчен Күңел радиосы бүген туган телдә кунакта дигән сорауга алдан ук җавап биреп китәм. Бик күп сәнгать әһелләрен, бик күп Башкортстаныбызда яшәп иҗат иткән иҗатчыларны Күңел радиосы үз итеп, аларның җырларын, моңнарын әледән-әле радио дулкыннарында яңгыратып торасыз. Шулай бит, иманым камил. Шуңа күрә бик үк белеп бетермәгән, чакрымнар яраграк булган аралыкта да сезне якынайтып таныштыру теләгендә көтеп алганбыз. Әйтеп үтәсе килә, Күңел радиосының җитәкчесе Розилә Гатина һәм шулай ук яшь алып баручыларның берсе Рената Башарова. Розилә, һәрбер үткәннең тарихы кала. Һәрбер ачылган радионың да үзенең тарихи вакыйгалары, үзенең тарих битләре булып калган көннәре, еллары бар. Кайчан нинди максатта ачылган шул елларга киттек инде алайса, Күңел радиосы белән якыннан танышабыз. Бик яхшы Зифа ханым. Хәерле кич, хөрмәтле Башкортстан. Хәерле кич, хөрмәтле Башкортстанда яшәп Күңел радиосын тыңлаучылары һәм гомумән безнең яраткан тыңлаучыларыбыз. Беләсезме, Зифа апа? Күңел радиосы 1997 елда ачылды. Әле аңа кадәр ул шыбыклы радио булып эшләп килгән иде. Бу Күңел радиосы ачылу ул шул кадәренә бер зур вакыйга булды ул елларда. Чыннан да менә космоска менгән кебек, космос ашкан кебек булды ул. Рәфкать Закиевич Алтынбаевның уенда менә шундый Күңел радиосын ачу дигән теләк булган. Ул ачылган елларда тыңлаучыларны менә Чаллы халкын, гомумән инде Чаллыга якын районнарда яшәүчеләргә мәгълүмати яктан хәбәрләр җиткерү, аннары җырлар тыңлату. Я булмаса башка өлкәләрдәге яңалыкларны җиткерү максатында менә шы радио ачылды. Һәм ул шундый чыннан да зур бер ачыш булды. Менә Попов радионы уйлап тапканда, әлуланың шундый кодрәте хакында уйлап та җиткермәгәндер. Бит чыннан да радио күпме кешенең өенә барып керә, күпме күңелләрне күтәрә, хәсрәтләрне җиңәргә булыша. Менә шул елларда инде без яшь алып баручылар шушы радиога эшләргә дип килдек. Ул вакытны бик күп конкурс, бик катгый иде конкурс таләпләре. Менә көненә беләсезме, шушы безнең редакция ишеге төбенә 100дән артык кеше килә иде радиога эшкә урнашу өчен. Ләкин безне менә 8 алып баручыны сайлап алдылар. Һәм без менә иң беренчеләрдән булып Райнур Вахитов, Сухра Фатыхова, Гөлия Хайдарова, Гөлчәчәк эшләде ул вакытларны. Энҗе һәм менә мин Сәрия Батулина эшли башладык. Бүген әйтәгез, аларның барысына да сәламнәр җиткерик. Һәм гомумән монда алып баручыларга гына түгел, әлбиданың техник яктан тәэмин итүче хезмәткәрләре дә бараймы? Менә шушы радио ачышына күпме көч салган, күпме нерв күзәнәкләре киерелгән кешеләрнең көне-төне шушы радионы ачу, аны эшләтү
мөмкинлекләре биргән кешеләргә бүген чыннан да без рәхмәт әйтеп, аларга шушы сезнең туган тел каналы аша кайнар сәламнәрне җиткерик. Искиткеч матур сөйләм, әлбәттә, радиода эшләгән хезмәткәрләр генә, шәхсән мин үзем дә беләм, менә шулай итеп туган телдә сайрый белә торгандыр. Розилә тыңлап туйгысыз тавышың да һәм шулай ук тарихи вакыйгалар белән бәйле булганда беренче тапшырулар. Ул вакытта әле җиһазлар ул кадәрле булмый, аппаратура дип әйтәбез инде ул кадәрлек теге авырлык белән барда стәлә генә килгән иң зур байлык тел байлыгы булырга тиеш. Туган телгә сөю, ярату, тарихларын туплау, тарихларының туплау өчен тарихыңны үткәнеңне белергә кирәк. Үткәннәрдән фонд булдыру кирәк. Бу фондта бик электән бик танылган, билгеле булган җырчыларның язмаларын туплау. Моның өстендә кем? Шәхсән үзең җитәкләп алып киттең, әллә инде син башта җитәкче вазифасына кадәрле башка вазифада алып баручы вазифаларындамы? Нидән башланды барысы да? Менә бу фондны булдыру, зур байлыгын, алтын фондны булдыру. Иң башта мин алып баручы буларак эшкә килдем. Менә Әгния Миннебаевага рәхмәт, ул безнең беренче редактор иде. Ул һәрвакыт безне менә матур итеп сөйләргә, без инде сөйләшә беләбез, ләкин бит ул менә матур итеп сөйләү бар, әйме? Тәмен белеп сөйләү бар. Менә ул әйтә торган иде, алма гына булмасын, кызыл алма булсын. Кызыл, сары, яшел алма булса, ансы да арттырып җибәрү сыман, әйме, Зифа ханым? Менә кызыл алма. Шул кадәр менә сыйфатларны дөрес кулланырга, безне матур итеп сөйләшергә өйрәтте. Әгния апага мин рәхмәтлемен. Башта мин алып баручы буларак эшләдем инде. Аннары берничә елдан соң мин автор тапшыруларына алындым. Минем әле ул вакытны яшәеш тормыш җәмгыять дигән тапшыру бар иде. Бу инде күренекле кешеләр, аларның тормыш юллары, аларның иҗат эшчәнлекләре хакында да тапшырулар булды. Гомумән менә шәһәребездә генә түгел, бәлкем шушы Татарстан Республикасында яшәүче бик күп галимнәр хакында тапшырулар эшләдем мин. Я булмаса башка өлкәдәге кешеләр хакында. Соңыннан инде минем иң яраткан рубрикам, сәхифәм ул бер җыр тарихы иде. Менә бер җыр тарихы дигән сәхифәдә инде мин күңелдә калган, кеше күңеленә менә еллар буе кеше күңелендә яшәгән, онытылмаган җырларның тарихлары белән кызыксынып, аларны инде мин Казанга барып, менә Әлфия Павзаловлар белән очрашу, Илһам ага Шакировлар белән очрашу. Беләсезме, мин хәтта Казанга бара идем, менә Казаннан үтеп күрәм, минем һәрвакыт сумкамда диктофон бар иде. Мин гәрчә Казанга кибеткә генә барсам да, урамда күрсәм, мәсәлән, мин күршәй Усман Әлмиевне урамда күреп, аны кибеткә алып кирип, мин аларның менә яздыра идем, аларның җыр тарихларын, әйме, аларның үзләре хакында бик күп тапшырулар эшләдем. Менә минем иң яратып эшләгән рубрикам ул шушы бер җыр тарихы иде. Соңыннан инде мин аны күңелдә калган җырлар сәхифәсенә әйләндердем, исемен алыштырдым. Бүгенгесе көндә кадәрле килгәндә үзегезнең алып барган тапшырулар арасында тарих булып калганнары бармы? Әллә инде шул еллардан ачылганнар да һаман сайын алар үзләре тарихи күптәнге тапшырулар булсалар да яңа сулышта балкып киләләрме? Иде тарих кына булып калганнар да бармы? Чөнки үзгәреп тора бит, программаларыбыз, проектлар үзгәреп тора, яшьләр киләләр. Аннары дәүләтчелек күләмендә дә карашлар төрлечә, цензура дигән әйбер дә барыбер ачылганда да булгандыр, шулай бит. Кемгәдер кайсыдыр ягы ошап бетә, радио хезмәтендә эшләгән журналистларның да, җитәкчеләргә дә бик җиңел генә булмый. Аннары теге чыктым да, туры эфир бит әле, үзем теләгәнне сөйләдем түгел, һәрбер авызыннан чыккан сүзгә җаваплысың, һәрбер авызыннан чыккан җөмләгә җаваплысың, шулай бит. Менә шушы күңел радиосы ачылганнан бирле безнең инде бик күп тапшырулар эфирга чыкты, әймегез. Нинди генә тапшырулар эшләнмәде безнең, кемнәр хакында гына гомумән, нинди генә өлкәгә кагылмаган. Менә шушы бер җыр тарихы ул хәзерге көнгә кадәр чыга, ләкин аның инде исеме күңелдә калган җырлар булып чыга. Аннары шулай безнең менә бар тәмле тел турында безнең бик күп тапшырулар бар иде, тел дигән дәрья бар, мәсәлән, тәмле телне ул тапшырулар әле бүгенге көнгә кадәр шул ук исемдә чыгып баралар. Аннары күрше бакчасы. Ул инде һәр елны чыга, менә ничә еллар, ләкин аның бераз исеме үзгәртелә, чөнки беләсезме, берәүләр китә, икенчеләр килә дигәндәй, менә алып баручылар китәләр, әйме, ләкин аларның тапшырулары кала, башка исем белән, мәсәлән, бар иде безнең бакча чыпчымагы дигән тапшыру, хәзер күрше бакчасы булып чыга, әймегез. Менә шундый тапшырулар безнең бар. Мәсәлән, автомизгел, безнең бит инде тапшырулар төрле катлам радио тыңлаучылар өчен эшләнә. Менә автомизгел тапшыру, мәсәлән, я булмаса бу кызыклы дигән әйме, яки мәсәлән, дөньяда нинди хәлләр бар, менә шундый тапшырулар безнең алар инде ничәмә еллар буе чыгып киләләр. Иң өлкән тыңлаучының яше белән кызыксынганыгыз бармы? Иң өлкән күңел радиосын тыңлаучы, тамашачы кайсы тарафта кем икән ул? Менә күңел радиосы ачылган елларда ул бит инде шундый бер зур вакыйга булды дип әйтеп киттем бит инде, әйме. Ул вакытны инде безнең менә әбиләр, бабайлар бу 22 ел элек шул хәтле менә безне яраталар иде, әйме. Аларга бит инде татар җырына моңына сусаган кешеләр булды.
Шул вакытны алар безгә көн сайын шалтыраталар иде, менә киләләр иде студиягә. Чәчәкләр күтәреп, я булмаса бакчадан алар җиләк-җимешләр күтәреп, менә бик яраталар иде безне. Ничә еллар буе алар безнең тур эфирларга чыктылар. Ләкин кызганыч аларның инде бик күбесе бүген юк. Ләкин менә аларның инде хәзер исәннәре бар, Аллага шөкер, алар әле һаман да менә безнең белән элемтәгә керәләр, кызлары керә. Я булмаса без алар белән үзебез элемтәгә чыгабыз. Аларның яше инде 100дән арткан тыңлаучыларыбыз бар. Айрым-айрым тапшырулар төрле буын вәкилләренә эшләнелә бит инде. Шулай ук менә сез әйтмешсез, сугыш ветераннары, өлкән буын вәкилләре, бар кичкенә тамаша кылучыларыбыз да, радио тыңлаучыларыбыз. Алар арасында ничә яшькә кадәрлеләрне үзегез ишетеп беләсез? Халык арасында менә күңел радиосы, менә мин аны яратып тыңлыйм дип, инде кичкенә бер тавыш кайдандыр ишетелгәне бармы? Сез хәбәрдармы шул турыда? Менә радиога соңгы елларда яшьләр бик күп килде, Сафа ханым, әймегез? Яшьләр килеп бит инде яңа сулыш дигән сүз. Димәк, безне тыңлаучы яшьләр дә тагын да арта. Шуңа күрә менә безнең бүген яшь алып баручы Рената Башарова килде. Рената сөйләп китсен бу хакта. Рената, сиңа карап инде әйтәсе килә, яшьлек үзе ул тормыш дәвам итәне аңлата, һәм яшьлек ул радиога килә икән, ул ниндидер креатив яңалыклар, яңа идеялар белән, үзенең яңа максатлары, яңа өметләре белән килеп керергә тиеш. Ул радионы яңача күтәрә торганрак яшь кеше булырга тиеш. Шул чакта гына ул үзенең урынында исемен яулый торган алып баручы булачак. Аның алып баручы буларак, шуңа күрә дә минем иманым камил, үзем алып баручы буларак күп еллар гомере озын булачак радиода. Син әле яшь булуңа карамастан, менә бу сорауларга синнән дә җаваплар көтик әле. Син нинди белемең буенча? Мин үзем белемем буенча маркетолог. Ләкин менә Телгә кайдан мәхәббәт? Татар теленә мәхәббәт мәктәптән үк минем инде ул күңелгә сеңгән, чөнки класс җитәкчесендә минем Резеда Гатауловна татар теле укытучысы иде, һәм без һәр вакыт татар телендә генә сөйләшә идек, дәрестән тыш та. Шуңа күрә татар телен мин бала чактан, гомумән мәктәп елларыннан өйрәнеп, яратып килдем. Аннан югары уку белем йортында укыганда шулай ук мин татар Чулман дип исемләнгән оешмада катнашып йөрдем. Без төрлечә студентлар арасында сабан тилар үткәрдек. Мин татарча сөйләшәм акцияларында еш катнашып, аларны шәһәрләргә чыгарып, шушы татар теле белән янып, киеп яшәгән яшьләрнең берсе. Мин гомумән күңел радиосында инде балачактан тыңлап үстем һәм күңелдә эшләү минем балачак хәялым иде. Менә үзең ничә яшьтә син күңел радиосын тыңлый башлаганың? Хәтерләмдер дип уйлыйм, чөнки менә хәтерләгәндән мәктәп еллары, чөнки менә мин мәктәптән кайта идем дә һәм күңел радиосын кушып куя идем. Үй эшен эшләгәндә дә гомумән менә күңел безнең бер кышында тынмый иде. Мин балачактан минем алып баручы буласым килә дигән менә шундый уй теләкләр белән янып үстем һәм менә шушы балачак хыялымны тормышка ашырдым дип әйтергә була. Аллага шөкер. Югары мәктәптә инде син башка төрле һөнәр буенча укып белем алдың. Әйе. Менә шушы радиода эшли башлаганда ук минем инде хыялларым максатыма әйләнде һәм уку йортын бетергәч үк мин практикага дип менә күңел радиосына килдем. Ләкин маркетолог буларак мине реклама отделына керттеләр. Менә бит киләсең булгач күңелгә. Шунда эшләдем, тәҗрибә тупладым, бераз күңел радиосы белән якынрак таныштым тагын да. Һәм минем чыннан да эшләргә менә тырышлыгым һәм эшләү теләгем зур икәнен алар күргәннән соң инде миңа ишекләр ачылды. Ләкин тиз генә түгел. 2 тапкыр кастингта булып, икесендә дә алмадылар. Әйдә сөйләп китәле шуны. Менә үзләренең көчләрен сынап карарга тырышучылар бик күп була. Менә сәхнә өчен җырлый белгән кеше, их җырчы булсам иде ди, радионан яратып тыңлаган кеше синең кебек их алып баручы булсам иде ди, шулай бит Зилә. Шуңа күрә синең хыялларың тормышка ашыр алдыннан инде менә шул абына сөртенә чак килеп керүең, ул бик күп юллар үтү иде. Шунда тәҗрибә туплый башладым да аңлаткан. Сөйләп китәле, ничек булган кастингларда алмаулары? Беренчесендә инде минем гомумән тавышка бәйләнәләр иде. Тавышым бераз үзенчәлекле һәм син тавышың гел шундыймы, яисә чирлисеңме дип әйтәләр иде. Мәктәп ул гел шундый дим инде. Һәм шунда ул кастингта миңа әйткәннәр иде, менә миңа ошый дип менә бер инде жюри әгъзасы татар эстрадасына алсак та 100% җырчының 90% бер төрлерәк җырласа, 10%-ның тавышы барыбер үзенчә дип. Һәм менә син шушы 10%-ка керәсең дип, ул мине бераз гына тынычландырды һәм шуннан да хыял канатларым
юлларымны сындырмаска ярдәм итте. Ул вакытта алмадылар. Мин инде алай бик югалып калмадым. Бераз онытылдым. Ярар. Мин әйтәм, алмагач инде бәлки башка якларда, бәлки чыннан да маркетолог буларак Син шул вакытта сүзеңне белән тавышыңны ни белән күрсәттең? Шигырьләр укыдыңмы? Ниндидер әсәрме сөйләп күрсәттең? Ниндидер ни укып күрсәттеңме? Ниндидер алар биргән әзерләп биргән текст фәлән? Сөйләшкәннән сәламлә иде, берәр ситуацияны уйнап күрсәттеләр, мәсәлән, сиңа шалтыраталар, мәсәлән, син иртән эфирда ничегрәк үзеңне алып барыр идең, әйдә сәламлә әле радио тыңлаучыларны дип. Син ничек күңелдә әле сәламлисең, карап торыйк. Әле син чыктың, микрофон кабызылды, һәм Хәерле иртә, күңел радиосын тыңлаучы барча милләттәшләр, күңелдәшләр, дуслар, туганнар, һәр барчагызга күтәренке кәефләр теләп, күңел радиосы үз эшен башлап җибәрә дип, менә шулай. Хәзер Башкортстан турында нәрсә дип, туры эфир дип әйтик әле, туры эфир күңел радиосында, син Башкортстанда күңел радиосы микрофон артында, ләкин безнең радио тыңлаучыларыбыз ничек дип сәламләр идең? Тыңлыйк әле. Хәерле көн, хөрмәтле Башкортстан якларында яшәүче безнең якын дусларыбыз, күршеләребез, Күңел радиосы Татарстан һәм Башкортстан арасында күпер сала. Бүген без сезне сәламлибез һәм шушы күпер аша үзебезгә кунакка көтәбез дип, бәлки менә шулай әйтер идем. Афарин Сез дип әйме, хәүсез. Һәммәгә дип. 2 сәгатьлек күпер аша үттек әле генә. Радионы алып чыктык. Бик матур, әйе. Ринатаның анкетасында Рената язган иде, Гөлназ Сапарова кебек Шалның Гөлназ Сапаровсы буласым килә дип. Беләсең дәйме? Белмәссең аны, чыгып торып бер сәламләсә рекламаларда шуны. Безнең менә беләсеңме, Рената ул Зифа ханым менә Рената ул иң алдынгы менә иң креатив алып барышларның берсе. Менә без бик яратабыз яшьләрне. Бездә дә Ринатадан башка тагын бик күп яшьләр эшли. Аларның һәр кайсы менә заман белән бергә атларга тырыша, үзләренчә уйлый, үзләренчә сөйли, хәтта аларның менә ялгышып, конечно дисәләр дә алар әйме, ул бөтенчә яңгырый менә безнең өчен. Алар ничектер кайберләре аларның энергиялар белән алдыра бит инде әйме, кайберләре матур сөйләмнәре белән. Бик акыллы яшьләр эшли бездә менә без чыннан да аларга карап сокланабыз. Хәтта алардан без үзебез дә бик күп әйберләр алабыз, чөнки алар замана белән бергә атлый. Алар әле Розилә ялгыш сөйләп кенә, конечно-сын эләктерми, алар арада тегенди мондый әлеге заманча итеп сүзләрне кулланып, рус телендә кыстырып җибәрәләр. Аларга әйтерсең дә шулай килешә, әйтерсең дә шулай дөрес. Ул без эшләгән заманда дип мин үземнекен әйтә алам, өтөрне дөрес куелган икәнеңне радио тыңлаучы дөрес ишетергә тиеш иде. Менә минем радиомның җитәкчеләре миннән шуны таләп итәләр иде һәм дөрестән дә ул вакытта радио тыңлаучылар да шуны шулай таләп итәдер. Менә Розилә әйтеп киткән сугыш ветераны, сугыш арты балалары. Анда син телне бозып берәр ни әйтеп карасаң, икенче көнне син төшәсең, абруең бик күпкә түбән төшеп тәгәрәп китә. Нинди тапшыру аша син канатлар җәйдең, канатың ныгып китте күңелдә? Мин күңел шпион дип исемләнгән тапшыру белән кирип киттем күңел радиосына автор тапшыру иде ул. Менә ул вакытта бит инде мин эшкә кергәндә әле социаль челтәрләр бик яхшы үсеш ала иде һәм шуннан да менә ВКонтакте, Instagram шикелле социаль челтәрләрне күтәрер өчен тагын да игътибарларын җәлеп итәр өчен күңелдәшләрнең күңел шпион дигән шундый бер кызыклы гына сәхифә уйлап чыгардык без. ВКонтакте менә безнең ВКонтакте урнашкан төркемебездән инде төркәлүчеләрнең берәрсен алып, менә сез йолдызларга тиң дип, аларны сез йолдызлардан бер дә ким түгел дип, алар турында сөйләдек. Менә мәсәлән, ачабыз аларның сәхифәләрен, өстегездәге зәңгәр күлмәк бик килешә икән дип анда, менә мәсәлән, карап чыгабыз фотосурәтләрен, кызыксынуларын, нинди җырлар тыңлаганнарын, мәсәлән, шундый җырлар тыңлыйсыз икән, димәк, күңел хәлакәтегез бүгенге көндә бик күтәренке рухта дип, менә шундый шпион алымнары белән күреп карап, һәм шуннан да алар бүген сез минем турымда сөйләгәнсез икән дип миңа җиткерделәр дип, менә шулай кызыксынып, кайчан минем турымда сөйлисез, бу тапшыруга ничек эләгергә дип, менә шулай итеп яза башладылар. Шуннан да без әйтәбез, менә теркәлегез безнең рәсми төркемебезгә дип. Бик кызыклы уйлап чыгаргансыз. Менә мин әле уйлап утырам, ул күңел шпионын кирип контакт челтәрләрендә күңелне онлайн вариантта тыңлап истә калдырырга кирәк. Менә күлмәкләрендә белебрәк карабрак кияргә күңел радиосы шпионнары эләктереп алса, менә шул ук шпион сүзендә элек куллана алыр идек мәлеке вакытларда, кулланышта йөрмәс иде ул радио вариантта. Шуңа күрә менә яшьләргә шуңа килешә. Яшьләр килә яңа идеялар белән дип әйттек. Әле синең алдан инде максатлар, сер итеп кенә бәлки күңелеңдә яшәгән планнарың күңел радиосын тагын үстерү өчен бармы?
каралып куйган, ниндидер карар кылган алда ниләрдер үзгәртергә үзеңдә. Менә син бүген шундый алып баручы бара, үзең яшыйсыңмы? Әлбәттә, инде 100% әйди бетеп булмый, чөнки һәрвакыт камилләшергә кирәк, укырга, үзеңнең инде тәҗрибәңне тупларга, тыңларга. Без гомумән менә инде безнең Райнур абый Вахитов, мәсәлән, Зөфрә апа, алардан без тәҗрибә алабыз, без аларга сокланабыз, аларның татар телләренә. Һәм шулай ук инде менә башка радиоларны тыңлап та, яшьләрне тыңлап, яңа алымнар алып та тырышабыз, ничектер үзгәртергә, яңадан яңа сулыш кертергә, әлбәттә. Менә минем хыялым ул Күңел радиосының телеканалын булдыру. Чөнки менә мәсәлән, алыйк башка радиоларны, аларның бар телевидение һәм радио мәсәлән. Һәм безнең дә менә шуны башкарасы килә. Безнең 7 көннең 7 хите дигән хит-парад бар. Менә әлеге хит-парад чыксын иде зәңгәр экраннардан да. Безне дә күрсеннәр иде һәм гомумән Күңел радиосы алай тагын да үсер иде шикелле һәм аның аудиториясе дә киңәйер иде шикелле. Менә шундый зурдан зур хыял дип әйтик, бәлки берәр качан ул тормышка ашыр. Һәм шушы хыял тормышка ашканда без дә Күңел радиосында эшләсәк, без бик тә бәхетле кешеләр булыр идек. Менә мин карап утырам, беренче тапкыр кастингка эләкмәгән жюри агзалары арасында шулкадәр ихласлыкны танымаучылар булган күбрәк инде, үпкәләтәсе килми, ләкин нәрдә бик тә дөрес кастингтан 2 тапкырында үткәргәннәр, синдәге ихласлык, синдәге табигыйлык, әле сөйләп утырасың син, әйтерсең дә син бу тапшыруга белмим ничә көннәр әзерләнеп килгәнсең. Әйтәләр, Лузифа Нагаеваның яшь чагында күп кырылдап тора дип утыра торганнар, менә теге якта. Шуңа күрә синең кебек матур тавышлы гына түгел, матур күңелле, матур менә мондагы матур күңелле яшьләр үстерә радионы һәм күңел сиңа бик зур өметләр баглый торгандыр. Син язганы ял иттерәбез дә, тагын сиңа әле кайтырбыз. Рузилә белән тагы сөйләшеп аласы килә. Рузилә, бүгенге көнне күңелнең авторитетын, абруен саклап торган нинди тапшыруларыгыз? Иң башта инде ул ил шәһәр күләмендә яңгыраган яңалыкларны әйтәгәме, яңалыклар чыгарылышы бездә 10 тапкыр чыга көненә. Соңыннан шундый тапшырулар бар, менә белгечкә соравым бар дигән. Бу инде әлбәттә бик монда уйланып эшли торган, чөнки һәр өлкәдән инде булса сораулар бар шибит тыңлаучыларыбызны. Менә шул өлкәгә кагылган сорауларга инде белгечләр җавап бирә. Моңа бик әзерлекле булырга кирәк. Алып баручының үзенә дә бик күп эзләнергә, иман табарга дигәндәй. Монда бит беләсез, Зифа ханым, безне бит эш алда гына түгел, бөтен Татарстан буенча онлайн режимда безне чит илләрдә дә яхшы тыңлыйлар, әйме беләләр. Шуңа күрә бик әзерләнеп, бик менә уйлап тапшыруларны эшләргә кирәк. Менә белгечкә соравым бар дигән тапшыру, яңалыклар, үлдә калган җырлар сәхифәсе. Бик күп тапшырулар чыга безнең сәхифәләр, Ринатның менә физкуль безнең спорт сөючеләр өчен тапшыру чыга, артистлар тормышын яктырткан кызыл киләм тапшыру бар. Аннары тагын шунысы сөенечләр, безнең дини тапшырулар да бар. Атнага менә 3 безнең дини тапшыру чыга. Шулар арасында рухи хәзинә дигәнен менә мөселман юлыннан, дин юлыннан киткән балалар әзерли. Менә бик сөенечле хәл, бик матур тапшыру. Димәк, өлкән Безнең булганда инде 20-гә якын тапшыру чыга Күңел радиосында. 24 сәгать без эшлибез, 20-гә якын тапшыру сәхифәләр чыга. Бик матур итеп эшлибез. өлкәннәргә дә, яшьләргә дә җитәрлек дигән сүз. Ләкин дә халыкны җәлеп итү ысуллары төрлечә. Аның берсе һәрдаим халык янына якынаю, микрофон артыннан чыгып, аларга якынаю, нидер чаралар үткәрү, күңел белән очраштыру. Икенчесе хатлар ничек килә? Хатлар аласызмы? Хатлар алабыз. Шимиттерә торганнары да киләме? Шимиттерә торганнар инде аны бигрәк тә шул телефон аша безгә беләгә инде. Беләсезме? Мәсәлән, менә соңгы вакыттарак, эшләвен эшлибез дә күңелне кыра торганнары булып куя дигәннәре була. Радиодан бит берәй берендә яшереп булмый. Радио кеше күзендә, кеше күңелендәге. Шуңа күрә кайберләрен хәтерлисең әзрәк. Сер итеп кенә Башкортстаннар гына ишетә дияр иде инде. Онлайн тыңлыйлар, ләкин нәрдә кызыклы булсын бу очрашу. Теге күңелләр сөйләшкәндәй күңелле иде диярлек булсын. Менә беләсезме, күбесенчә миңа шалтыраталар инде, элек менә алай түгел иде. Диләр инде, элекке алып баручыларны. Менә без бит инде бөтенебез дисәк тә, Сафа ханым, без 97нче елда авылдан килгән балалар, авылда инде татар телен бит камил беләсең. Күп китапларын да күп укыйсың, татар телендә яхшы сөйләшәсең, аралашасың, әйме? Безнең хәзер бүгенге көндә килгән яшьләр бит алар шәһәр балалары, алар шәһәр татар телен яхшы белсәләр дә шәһәр мәктәбендә укыган балалар, аларның инде, мәсәлән, ия белән хәбәрләренең урыннары алмашу бар, әйме? Мин аларны хатага шутламыйм.
Менә безнең тыңлаучыларыбыз бар, алар менә ник алай дип әйтәләр, алар нигә җөмләләрне дөрес әйтмиләр дип, менә элек алай түгел иде дип Телгә күбрәк бәйләнәләр димәк, шулаймы? сөйләмнәренә күбрәк бәйләнәләр. Я булмаса, яшьләр бик кыланчык диләр инде алар, ник алар кыланалар диләр инде, шундый сүзләр әйтәләр. Ләкин беләсезме, ул бит импровизация кирәк. Менә кыланмыйчы гына, мәсәлән, мин кылана алмыйм менә хәзер. Мин никадәр генә тырышыйм, мин кылана алмыйм. Аларга ул килешә. Алар бит аны 4 сәгать буе эфирда кыланып утырмыйлар. Кирәкле вакытларында гына. Кылана алмаганда беләсеңме, алып баручылар әлеге яшьләр арасында үзебездә дә теге исемнәр белән сөйләп утырмыйбыз, сөйләшеп утырабыз, бу радиолар турында сөйләшү булгач кызыклы. Кем кылана алмый, шул көлә башлый, бер туктаусыз көлә эфирда. Мин әйтәм, Җинне кабарту гына түгел инде, ул радионы анда инде күңел радиосы түгел, әллә инде радио булсын, сүндерәләр дә икенче якка. Бу инде китте, бер-ике тыңлаучы булса да бездән китте дигән аңлата. Мин ни өчен моны әйтәмен? Бер-икесе генә китсә, безгә бит аның унысы өстәлергә мөмкин. Бу бит Көлгәнне яратканнар. әйе. Гел көлеп утырганны яратканнар. Гел көлеп утырган заманга былай да җитеп килгәндә гел көлә башласак радиоларыбыз белән дә бит әле югалту гына түгел, бер ярга чыгып утырып, аякны сәлендереп, бергәләп көлешеп көлә утырырга кала. Шуңа күрә Әгәр дә инде ниндидер тыңлаучыга көлү ошамый икән, ул хәзер радиолар күп бит, конкуренция көчле, башка радионы кушырга мөмкин. без бүген инде күңелне күбрәк тыңласыннар дип чыккан идек. Сайлау мөмкинчелеге бар дип җитәкчесе үзе әйткәч тә инде сайлау мөмкинчелеген калдырасы килә күбрәк күңел радиосы хезмәткәрләре бездә кунакта булганда күңел ягында әлбәттә. Безнең Башкортстан якларыннан Татарстан Чаллы тирәсенә аеруча дип әйтергә кирәк, концертлар белән йөргәндә кызыксынучыларыбыз байтак. Йолдызларыбызның ротация кирәк диләр, рекламалар кирәк диләр. Менә әле дә алар менә сөйләп утыралар, безгә кирәкле мәсьәләләргә кагылсалар ярар иде дип утыра торганнардыр. Ротациялар ничек каралган, ничек куелган бу хезмәт сездә һәм рекламалар хезмәте. Менә Башкортстаннан безгә бик күп җырчылар килә. Без аларны бик җылы каршы алабыз, бик яратабыз. Без менә һәр җырчыга да без хөрмәт белән карыйбыз. Һәр эстрада җырчысына да, һәр иҗат кешесенә без инде хөрмәт белән карыйбыз. Билгеле, хәзерге заманда менә бик катлаулы заманда яшибез бит. Ротация кирәк, моны радиода еш яңгыратуларны сорыйлар инде бездә, реклама буенча да бик күп җырчылар мөрәҗәгать итә. Без инде һәр җырчы белән уртак тел табып, һәр иҗат кешесе белән аларга сайлау мөмкинлекләре биреп, алар белән бу эшне ничектер җайлы башкарабыз. Без һәркемгә дә тигез карыйбыз. Бая әйткәнчә, бурылып чыгып киткән кеше булмый торгандыр дисәк, җаннарына җылы кертеп куябыз инде. Бурылып чыгып киткән кеше юк, алар сездә шундый җылы атмосфера, сездә безне бик җылы каршы алалар. Казанда да шулай түгел дип безгә бик күп рәхмәтләр әйтеп китеп, яңадан киләләр Сәфа ханым. Радиолар белән радиолар арасында конкуренция дигән әйбер бар. Менә шуңа күрә безнең радиоларга хәбәрдарсызмы? Безнең радиоларыбыз белән дустана мөнәсәбәтләрдә сезме? Карашыгыз ничек безнең радиоларыбызда? Бездә Татарстанның үзендә тел, бер татар телендә яңгыраган радиолар, безнең башкорт телендә матур иттереп үзенчәлекле тапшыруларыбыз, татар телендә яңгырый. Шуңа күрә диалектта бездә, без күп милләтле җирлектә яшибез. Шуңа күрә безнең радиоларыбызга карашыгыз ничек? Ниндидер алымнар бармы тыңлаштырганда юллардамы? Менә монсы бездә юк. Мосын әле безгә дә зирәк алырга кирәк бу якларын дип хәбәрдарсызмы? Безнең радиоларыбыз хакында белешмәләр аласызмы? Менә мин Юлдаш радиосын тыңлыйм вакытым булганда, миңа бик ошый Юлдаш радиосы. Без бик шатбыз менә безнең Башкортстанда үзебезне тыңлап, шулай шалтыраткач инде бездә Канатлар үсеп китә. Канатлар үсеп китә. Безнең дә менә сезнең радиоларның иҗатлары белән танышып теләге уянып китә, әйе, уяна һәм без аны студиядә кушып куябыз. Менә шундый матурлык булсын иде, менә безнең очрашуда юкка гына булмасын иде. Безнең сәнгать әһелләре генә түгел, радио тыңлаучыларыбыз, үзәктә, биредә яшәгән тыңлаучылар безнең радиоларыбызны ничек хөрмәт итәләр, күңел радиосын якын итеп шалтыратучылар бар икән. Димәк, күңел радиосы ярдәмендә безнең Башкортстан радиоларында якын итсеннәр иде. Безнең Башкортстан тамашачыларына да, радио тыңлаучыларына да күңел радиосы аша якынай юллар эзләсеннәр иде. Халык өчен хезмәт итә, чөнки һәр тәңгәлдә радиоларыбыз. Ренатаны берникадәр әзрәк сөйләндердек. Әле тагын сораулар биреп, Рузилә, телгә мәхәббәт нинди гаиләдә тәрбияләнгән синдә һәм белемең синең кайсы тарафта алынган? Син чын-чынында тел белгече булып укыпмы, яки башка һөнәр иясе булып үзеннән-үзе ниндидер юллар белән радиога якынайдыңмы? Телгә мәхәббәтне минем татар теле һәм әдәбияты булып укытучысы булып эшләгән, мәктәптә бик күп завучта булып эшләгән әнием биргәндер. Чөнки минем әнием ул мәктәптә бик озак еллар буе шушы туган телгә мәхәббәт тәрбияләде балаларга. Соңыннан мин Алабуга дәүләт педагогия институтының
тарих, татар теле һәм әдәбияты факультетында белем алдым. Менә мин институтта укыганда театр түгәрәгенә йөрдем. Инде 3нче курстан соң мин заочно күчәргә теләгән идем, ләкин ул мине җибәрмәде. Менә шу театр түгәрәген бетердем. Без бик күп җирләргә, гастрольләргә чыгып китә идек. Соңыннан институтны бетергәч, мин 1 ел менә балаларга белем һәм тәрбия бирдем, мәктәптә башлангыч классларда укыттым. Һәм шушы күңел радиосына эшкә килдем. Күңел радиосында эшкә килгәннән соң иң беренче тапшыруларым әле минем беләсезме, урман хуҗалыгы өлкәсендә эшләүчеләргә багышланган иде. Менә аларга мин аларның киемнәренә, аларның сөйләмнәренә, гомумән аларның эшләренә гашыйк булып бик күп тапшырулар эшләп, мин бүген үзем урман хуҗалыгы техникумына укырга кирдем. Һәм тагын да бер хәтерегездә булса, мин әйтеп үткән идем, бик мөһим ул халыкка радиодан чыгып, күзмә-күз очрашып якынаю. Нинди чаралар уздыра күңел радиосы, ничек очраша кешеләр белән? Менә беләсезме, шәһәребездә үткән бер генә чара да ул күңел радиосы коллективыннан башка үтми. Нинди генә чара булмасын, ул сабантуйлармы? Шәһәр сабантуй һәр елны менә зур күләмдә үтә, беләсез бит, Ничалда үткәрелгән сабантуй хакында хәтта чит илләрдә дә мактап сөйлиләр. Аны менә масштабы шундый ки. Соңыннан инде безнең Тукай районы сабантуйларында без бик актив катнашабыз. Я булмаса казымәләр үткәрү, төрле сәүдә үзәкләре янында концертлар, аннары тагын очрашулар була безнең менә тыңлаучылар белән, укучылар белән менә әле күптән түгел очрашулар булды. Менә бик күп матур чараларда без катнашып киләбез. Шуннан да безнең менә тыңлаучыларга ул тавышны тыңлыйлар да тыңлаучылар, аларга кызык, бит аларның алып барышларны күрәселәре килә. Алар беләсезме, күз белән аларны тотып карыйсылары килә. Бу Ринатмы, чынлапмы дип инде алар менә шундый сөеп, яратып инде һәр алып барышчыны менә шулай бик матур итеп аларны каршы алып узатып калалар. Рената, яшьләр белән эшләү, яшьләрне җәлеп итү радионың төп максатларының берсе хәзер. Чөнки дә интернет челтәрләрендә яшьләр күбрәк шул якка юнәлеш, үзләренең порталлары, интернет порталларда утырып, контактларда, инстаграмнарда алар үз тормышлары белән киткән, күп менә шушы проценты дип әйтерлек яшьләрнең авыша шул якка. Шуңа күрә радиода яшь тавыш, яшьлекне саклап калу сагындадыр дип синнән менә шундый сорауга җавап көтеп каласы килә. Ничегрәк тырышасыз, ничек яшьләрне җәлеп итәргә? Уйларыгыз тагын бәлки киләчәккә бар. Әлбәттә, социаль челтәрләр белән без актив эшлибез. Үзебезнең Instagram челтәрләрендә дә сәхифәләребез бар, ВКонтакте. Менә бүгенге көндә әле YouTube каналы бик нык үсеш алган һәм безнең әлегә юк YouTube каналыбыз. Менә шуны булдырасы килә. Безнең бик күп талантлы яшьләр эшли, төрле идеялар туа һәм аларны коллективта гына калдырып түгел, калган тамашачыларга да күрсәтәсе килә. Бүгенге тормышта чөнки шуннан да интернетсыз яшәп булмый. Интернет шу кадәр күп урынны алган, үзендә шәхсән әлбәттә Instagram бик күп вакытны ала. Һәм хәтта телевизорда бик карамыйбыз, менә интернет чыгана карап булса, шуңа күрә без әлбәттә төрле сәхифәләр алып чыгарабыз. Мәсәлән, аларны Instagram челтәрләреннән күрде ди, менә җавапларын, мәсәлән, нәтиҗәләрен алар радиодан гына ишетә ала. Менә шундый алымнар белән хәйләкәрләнеп тә бәлки качагында радиоларны кабыздырырга мәҗбүр итәбез. Киш, мәсәлән, кеше эштән кайтканда, рульдә булганда, төрле тапшырулар эшлибез аларга, рульдә булучыларның кәефләрен күтәрер өчен, менә бөкеләрдә утырганда, шулай ук телефонга чуммасыннар өчен, менә радиодан шуны тыңлап, кызыклы сәхифәләрдә катнашып, шуннан да менә алар шалтыраталар да, шул хәтле менә азарт тудырдыгыз диләр, теге өйгә хәтта ки кайтасы килми, менә күңелле тыңлап бетерәсе килә, шу тапшыруда ахырына кадәр катнашасы килә дип, менә шундый уйлар белән кайчагында шалтыраталар. Шуңа күрә әлбәттә төрле алымнар белән кайчагында хәйләкәрләнеп, кайчагында бәлки шушы социаль челтәрләрне үзебезнең якка юнәтеп, чөнки безне күрә алалар шушы челтәрләр аша безнең эшчәнлекне, безнең төрле бәйгеләрне, һәм инде күргәннән соңнан радионы кабызым әле, мин күргән идем бит, нәрсә бара микән хәзер дип, инде алар менә шушы ике чараны да берләштереп без үзебезнең якка каратабыз. Шушы тенденцияне, интернет ягына яшьләрнең китү тенденциясен без үзебезнең якка каратабыз дигән менә шундый уй фикердә мин. Афарин дип әйтәсе килә, күңел радиосының яклаучысы, яклаучылары, бәлки кемнәр ярдәм итә сезгә, кемнәрнең бәлки горурланып әйтер исемнәре бардыр күңел радиосына ярдәм кулы сузучыларыгыз арасында. Ничек менә үзегез генә бит инде бер урында гына таптанып кына күңелне күңел итеп тотып булмый, кызлар, шулай бит. Әлбәттә, инде бүгенге катлаулы заманда чыннан да партнерлар, спонсорларсыз яшәп булмый. Һәр бу инде менә безнең бигрәк тә катлаулы заманда, менә бигрәк тә катлаулы чорда безнең радио яши дип әйтик, Сафа ханым. Бу яшерен түгел. Безнең күңел радиосында бик күп чаралар үтә.
Менә һәрвакыт инде безгә ярдәм кулы сузырга әзер торучы менә Арзан сәүдә үзәгенә әйдәгез рәхмәт әйтик. Аның директорына Сәйдәш Фаизов чыга бүген. Электротехниклар җаваплылыгы шикле җәмгыятенең генераль директоры Илгизәр Йылдызович без аны бик хөрмәт итәбез. Ул һәрвакыт менә ярдәм итәргә тырыша. Нинди генә чара булмасын, менә һәрвакыт ярдәм кулы сузырга әзер инде. Тулпар сәүдә үзәгенә шулай рәхмәтләребезне әйтәбез. Комкомбанк җаваплылыгы шикле җәмгыять анда Розали Мирзаевнага бик зур рәхмәтләр. Гомумән, кемнәр бүген безнең белән бергә, кемнәр белән без хезмәттәшлек итәбез. Кемнәр безгә инде материаль ярдәм күрсәтә. Менә аларның һәркайсына да хөрмәтебез зур. Барысы да исән-сау булсыннар, эшләре уң барсын. Авылларга ничек чыгулар бармы? Авыл халкы бит үзегенә җыенып, ниндидер шәһәргә үткән чараларга җыенып киләлми. Әлеге дә шул Ринатаны күрәсе килә, Розилә кая, сез җитәкче буларак сиңа әйтә торганнардыр. Кемнәрнедер менә шуны күрәсе килә, шуны син күбрәк буласың алар арасында. Алар микрофон артында күбрәк авылларга чыгулар бармы? Менә бу Рената һәм менә 2 яшь кызны алып әле Казымәсенә бардык. Менә Сәй районының бер авылына Казымәсенә бардык. Хәзер менә быеллар безнең планда шул чәк пешерергә өйрәнү теләге бар. Шуңа күрә без инде чәк пешерүче бер апага йөреп барыбыз дип уйлыйбыз. Булай инде без менә Тукай районында авылларында концертлар кую, я булмаса менә республика көне үткәрү кебек чараларда актив катнашабыз. Шуннан да безнең тыңлаучыларыбыз, көтү балалар алып баручыларына һәм инде безнең белән бергә менә чыккан артистларны, иҗат кешеләр, алар көтү балаларны, чөнки шундый авыллар бар. Артистлар килә алмаган авыллар, шулай бит теге, я булмаса клублары булмаган авыллар бар. Менә шуларга чыккач инде халык безне чыннан да бик яратып кабул итә. Чөнки халык артистларны күрмәгән, әйме сусаган җырмыңга. Менә бик матур безнең шундый традицияләребез әле дә дәвам итә. Традициягә әйләнеп киткәннәре бар, шулай бит. Рената матур итеп елмаеп утыра, әнә тегендә безнең Башкортстанның башкорт татар башкорт җегетләре бу кыз тормышта микән, эләктереп алып калырга микән әллә дип утыра торганнардыр. Мин әлегә кияүдә түгел, ләкин минем сөйгән ярым инде бар, шуңа күрә минем йөрәгем буш түгел. Шуңа күрә инде безнең җегетләргә син әллә ни өмет баглап утырмагыз дип әйтеп саласыз шулаймы? Шулай була. Ләкин ул синең аңлармы иҗади күңелеңне менә радиога мөкиббән булып көне-төне радионы гына уйлап йөреп, кайсы җиреңнән синең сүндерергә борып дия башласа, ул бөтенләй икенче төрле булып китә, аңлап сине яратып, синең тавышыңны радиода яңгыраган яратып торган җегет дип исәплисеңме күптән генә? Уйлыйм инде шулай дип уйлыйм. Мин үзем шәхсән күп сөйләшәм, тормышта да, радиода да, һәм шуңа күрә ул күбрәк тыңларга ярата, шуңа күрә минем сөйләгәнне ул рәхәтләнеп тыңлый. Әлегә шулай, алга таба да шулай булыр дип өметләнеп калабыз инде. Инде Ринатадан сорады, Розиләдән бер дә гаилә хәлен сорамый бит әле дисәләр, берсе булмады инде, ай-һай дип әйтсәләр, Розилә нәрсә диярбез икән? Сер итеп калдырык дисәләр, сер итеп калдырырлар, ләкин бу сорауларны бирмәй булмый инде шундый матур шая кызлар килгәндә. Минем бу тормышта шундый ныклы ышанычым, ул минем улым, аңа 14 яшь, мин аны бик яратам, бик акыллы, баянда уйный, хәзер баскетбол белән шөгыльләнә. Менә без аның белән икәү шулай матур итеп яшәйбез. Радиога мәхәббәте, балада бармы мәхәббәте? Радиога мәхәббәте бар, чөнки хәзер ул бик күп татар җырларын җырлый. Менә Рифат Зариповны соңгарада ул Рифат Зариповның җырларын җырлый. Башта ул Әнвәр Нургалиевны яраткан иде. Хәзер инде менә Рифат Зариповны тыңлый. Башка җырчыларында менә кемне тыңлый? Салават Фәтхетдиновның җырларын тыңлап, ул аларны җырлап йөри. Хатлар белән килгәндә иң җылы хат булып шигырьләр яза торганнардыр, багышлаулар әйтә торганнардыр. Кытлап, күңелнең бәйрәмнәрендә шулар сезнең инде матур иттереп күңелләрне, кәефләрне күтәреп җибәрә торганнардыр халыклар белән. Әмма радиода эшләгәндә шундый менә тапшыру ахырына йөгергәндә кызыклы әйберләргә дә тукталасы килә. Мәсәлән, эшләп утырган җирдән микрофон яңгылыш я сүндерәсең, я анда берәр карыйсың, бер кыягазың биткән, икенче җирдә башлана торган җиреңне син аны я калдыргансың сценарий эчендә, я алып кергәнсең. Менә шуларны сөйләтеп күңелләрне тагын күңеллерәк иттереп калдырасы килә. Рената Идәле, син үзеңнең тәҗрибәңдә азгына булган тәҗрибәңдә дә бәлки кызыклы безне елмайта торган мәзәкле хәлләреңне сөйләп кит әле. Микрофонны сүндермәй калдыру ул әлбәттә һәр алып баручыда буладыр. Һәм беренче тапкыр мин шулай сүндермәй калдырганнан соң шул кәтле менә кәефем төште, мин әйтәм, ничек инде шулай эшләргә була. Һәм миңа, минем коллегаларым әйтәләр, бу һәрбер алып баручының инде хатасы, һәм ул хатаны эшләгәннән соң гына ул чыннан да радио алып баручы була ала дип инде. Чөнки менә мәсәлән, ничә тапкыр син микрофонны сүндермәй калдырдың дип сорасалар, менә син инде бер тапкыр гына дип әйтәсең. Нигә бер тапкыр гына? Чөнки менә бер тапкыр инде сүндермәй калганнан соң син һәрвакыт тикшерәсең. Сүндердемме мин, юкмы дип инде игътибарлырак буласың. Шуңа күрә ул кирәктер бер хаталанырга, һәм соңыннан
инде әлеге хатаны чыннан да эшләмәскә тырышырга кирәктер чыннан да. Һәрбер Менә алып шул баручы да була инде ул. Бер тапкыр сүндермәй калганнан инде сүзләр киткәне хәтереңдә. Алай Эфирга. ярый начар сүзләр әйтмәгән идем. Телефоннан гына сөйләшкәнне хәтерлим. Кичке уен инде башта бит инде эшли башлаганда гына кич эшлисем күбрәк. Һәм кичке уенда мин бер апа җаным белән сөйләшәм. Менә хәзер чыгабыз кичке уенга дип, юк, уялмагыз, курыкмагыз дип инде. Шуңа күрә миңа язалар икән анда автосы микрофонны сүндер дип анда теге ВКонтакте язалар, миңа шалтыратырга тырышалар. Анда бит инде линия булай да бит инде икенче апа белән сөйләшәм. Шуңа күрә анарсын гына үзем шахсан теге эфирга чыгарга дип карасам, микрофон кабынган калган икән. Һәм алай теге матур гына булды шикелле инде, начар сүзләр әйтмәдек. Гомумән без татар телен сөючеләр булганга күрә инде без алып барышлар булганга күрә без андый сүзләр бик кулланмыйбыз, чөнки тормышта ничек сөйләшәбез, сөйләм безнең эфирда да. Без әгәр дә эфирда бер төрле булса, тормышта икенче төрле булса, алай дөрес түгел. Без менә шуннан да алып барышлар белән микрофон аша түгел, күзгә күз карашкан шикелле сөйләшәбез. Гади итеп алар телендә аларга аңлаешлы булсын өчен. Шуңа күрә андый начар хәлләр булмады, Аллага шөкер. Безнең байтак сәнгать кешеләре, иҗатчылар күңелне бик яратып тыңлыйлар һәм беләләр күңел радиосы бар икәнен. Күңел радиосының киләчәгенә нинди максатлар, нинди өметләр баглы икән бүген килгән матур кызлар Рузилә. Башта синнән, аннан инде үзенең яшь тавышы белән Ринатадан әйттеребез киләчәккә максатлар, өметләр баглаган һәм планнар. Күңел дигән сүз ул шул кадәр матур сүз, аның хәтта менә рус теленә тәрҗемәсе дә юк кебек. Менә шушы күңел дигән сүз, күңел радиосы, ул менә илебезнең һәр почмагында яшәгән йортта яңгырасын иде. Әле безнең менә мөмкинлекләребез бик күп түгел, безнең Сорман, Ознакай якларында безне ишетә алмыйлар, Әлмәт якларында, менә шушы якларда да Татарстан Республикасының инде барып җитсен иде безнең сигналлар. Аннары аның киләчәге менә безнең хәзер яшь алып баручылар киләймез. Яшь алып баручыларның безнең проблема да бар, аларның штатта түгел, күбесен аларның штат урыннары да юк, ләкин алар инде башка җирләрдә эшләп, менә шушы башка җирләрдә эшләгәннән соң безгә менә шушы күңел радиосына килеп, яңадан эшләп, монда тагын икенче урыннарына эшкә китәләр. Аларның барысына да беләсезме, бик күп яхшы хезмәт хаклары булсын иде. Менә шул теләк минем. Бу инде Татмедиа, без бит Татмедиа акционерлык җәмгыятенә карыйбыз. Менә шушы җәмгыятьнең хуҗаларына әйтер идем шуны, менә безнең бигрәк тә менә шу яшь хезмәткәрләргә алар менә хезмәт хакларын күбрәк куйсыннар иде. Менә шул теләк минем. Һәм безнең барлык радио тыңлаучыларыбыз да исән имин булсыннар. Алар һаман да безнең белән бергә булсыннар. Безнең фанатикыбыздагы җырлар, безнең аппаратуралар да менә киләчәктә Алла бирсә, бик менә шу заманча, яхшы булып, һәр кемгә дә уңайлык булсын иде. Менә шушы теләкләр минем. Инде Рената, синең дә фикерне ишетеп, йомгаклау ясап куяр вакыт җитте. Әлбәттә, алга таба да күңел радиосында эшләй матур гына эшләп килсен иде. Радио тыңлаучыларыбыз исән сау, имин булсыннар. Эштәкчебез әйтеп китте, чыннан да күңел радиосының ешлыкларын тагын да киңәйтәсе килә. Барча төбәкләрдә дә булдырасы килә. ФМ ешлыкларны дустына мөнәсәбәттә буласы килә башка районнар, шәһәрләр белән. Әлбәттә, менә Башкортстан якларыннан да безгә менә ничек күпер салабыз дип әйткән идем сәгать башында угайма. Шушы күпер саклансын иде, чыннан да безнең күңел радиосы бәлки Башкортстан якларында да яңгырый башласын иде. Инде киресенчә башкорт радиолары, мәсәлән, Татарстан якларында дустына мөнәсәбәттә булып, исән сау булып, алга таба да эшләп, яңадан яңа уңышларга ирешеп, үсеп, камилләшеп, эшебезне эшләй дәвам итәргә насыйп булсын иде. Сезнең белән очрашулар тагын булып торсын, Зөбә ханым. Рәхмәт. Сезгә шундый матур, ягымлы очрашу булды, ягымлы сөйләшү булды дип әйтәс килә һәм үз чиратымда мин дә үземнең теләкләремне бөтен туган телне яратып караучы телевизор караучыларыбыз исеменнән, сәнгать әһелләре исеменнән дә, Башкортстаныбыз җирлегендә яшәгән халыклар исеменнән дә әйтми мөмкин түгел. Бездә азрак кына үпкә бар. Бездә яшәүчеләрдә ник ул Татарстан якларыннан килгән сәнгать осталары, йолдызлар бездә күбрәк чыгыш ясыйлар, бездә күбрәк яңгырыйлар, бездә күбрәк алар яшәмиләр генә дип кайбер вакыт үпкәләүләр белдерәләр. Шуңа күрә дә мин белән күңел радиосы ишекләре ачык, шуның кебек Татарстан якларында да радио, телевидение, радиолар шушы дуслыкны ныгытсын саклар өчен бездәге матур фондтагы язмаларда, бездәге дә башкорт-татар халык җырлары, мәңге онытылмас җырлар белән беррәттән бүгенге заман җырларыбызда татар-башкорт-татар телләрендә күңел
Күңел радиосы кебек матур, кешелеккә якын радиоларда укыддарында әледән-әле яңгырап торсын иде. Һәм яңгырап торырына ышанып та каласы килә. Чөнки күңелдә шундый матур коллектив эшли. Килүегезгә бик зур рәхмәт. Инде дә күзгә-күз карашып тапшыруын да шулай итеп ахырына якынлаштык. Туган телдә кунакта бу юлысы Татарстанның Яр-Чалы шәһәреннән яңгырап торган 92.6 МГц ешлыгында эшләгән Күңел радиосы хезмәткәрләре булды. Яңалардан яңа уңышлар һәм хәерле юллар, хәерле еллар һәммә барчабызга. Алдагы очрашуларга кадәр.